Татар-информ, 1990 нчы елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ислам мәдәнияте музеена миңа һәм бу Ачык университетмы мине чакырган булды. Һәммәгезгә бик зур рәхмәт һәм килүчеләр, катнашучыларга да бик зур рәхмәт. Мин үзем Нью-Йоркта туып үскән татармын, Колумбия университетында укыдым, Индиана университетында 83-89 еллары арасында укыттым. 89 белән 2000 17 ел арасы University of Wisconsin Madisonда, Wisconsin дәүләт университетында укыттым һәм инде 2016 елында Астанадагы Назарбаев университетына кунак буларак киттем. Миңа өйгә кайтырга бирмәделәр һәм мин хәзер анда казак теле һәм тюркология кафедрасының башлыгымын. Мин үзем университетта Урта Шәрык телләре һәм мәдәниятләре буенча укыдым, аннан соң тарихтан доктор булдым. Һәм минем Казандагы күп килешемдә, ничектер дәстүр буенча, анәнә буенча, татар тарихы буенча гадәти булмаган фикерләрне 89 нчы елдан бирле аңлатып торам. Мин үзем диссертациямдә Алтын Урдадагы кабилә тәшкилаты буенча язган идем. Ул бу ай, бәлкем киләсе ай Казанда урысча басылып чыгар. Аны теләсәгез укый алырсыз. 80 нче еллардан башлап ул темадан тыш башка темалар белән дә кызыксына башладым. Мәсәлән, Шиһабетдин Мәрҗани белән кызыга башланган идем. Вакыт таптым, шу аның турында кыскача гына бер китабым якында Татарстан китап нәшрияты тарафыннан чыгарыла. Аныңардан тыш, 89, 80 нче еллардан башлап Евразиядә, Урта Евразиядә авырулыклар тарихы белән кызыксына башладым. Күбрәк тә бу татарча әйткәндә ваба, урысча әйткәндә чума, инглизчә әйткәндә bubonic plague яисә black death, кара үлем. Аның тышында соңгы еллар, мин аны күп нәрсәгә бәйлим, аны бераз аңларсыз. Ул мин Алтын Урданы, унтугызынчы гасырның тарихын ташламадым. Мин аларны тикшергәндә күбрәк яктан, күбрәк факторны искә алып тикшерә башладым. Һәм инде ул эшнең башлавына утыздан артык ел булгандыр. Шуңардан тыш соңгы елларда дисәк, климатның тарихы белән дә кызыксына башладым. Мин климатолог түгелмен, генетик түгелмен, әмма фән эшлеклесе буларак, галим буларак, теге үткән дәверләрне яхшырак аңлар өчен бу факторларга да карау кирәк. Хәзер мин сезгә күрсәткән слайдлардан лекция барышында ни өчен болай уйлаганымны, иншалла, аңлый алырсыз. Ярый, мин үзем турында әйткәндә, төрки телләре белән һәм төрки телләрнең тарихы белән кызыксынам. Урта гасырда иҗтимаи, икътисади тарих белән кызыксынам, күбрәк тә Алтын Урда дәвере. Унтугызынчы гасырга килгәндә, теге төрки Рәсәй империясендә һәм Усманлы империясендә мөселман төркиләрдәге интеллектуал тарих белән кызыксынам, милли үзаңның барлыкка килеше белән кызыксынам. Һәм шуңардан тыш төрле теге дисциплиналар арасы мәүзу буенча да тарих, теге тарихи климат, авырулыклар тарихы, Колумбтан соң яңа дөньяның төрле үсемлекләре ничек иске дөньяга узган. Күп шундый кызык булган әйбер белән кызык буенча тикшерәм, чөнки кызык булмаган әйберләр минем өчен кызык түгел. Гомер кыска. Сез инде төрки халыкларның кайда булганын беләсез. Бик кыскача унтугызынчы гасырдан башлыйм. Бу слайдны сезнең өчен, сезнең өчен әзерләмәдем, ике PowerPoint-ны бергә куштым. Рәхмәт. Аның өчен мин шуның белән башларга уйламаган идем, әмма әзер иде. Аның өчен шуны куштым. Менә 1894 елдан башлап авырулыклар тарихын тикшерүдә яңа бер этап барлыкка килде. Ул ел Һонконгда бер авырулык чыккан иде һәм бүгенге кебек галимнәр арасында шуның сәбәпләрен аңлау буенча рәкабәт башлады. Һәм бер яктан Парижда Луи Пастер, һәм икенче яктан Берлиндән Роберт Кох. Һәм алар ничектер нинди микроорганизмларның бу авырулыкларга сәбәп булганын аңлашырга тырышалар. Һәм Кох та булсын, Пастер да булсын, ул авырулыкның барлыкка килгән эпидемиянең сәбәпләрен аңларга тырышканда, соңыннан алар булсын, Александр Ерсин булсын, алар ул авырулыкның бер бактериумнан башлаганын, кайнакланганын аңлатып бирделәр. Аның исеме хәзер Yersinia pestis. Аның ни өчен мөһим булганын аз гына аңлатырмын. Аны онытмастан борын шуны әйтим, бу авырулык тик кенә Һонконгда булмаган. Ул урта чордагы авырулыклар шикелле күп төшкә таралды. Мәсәлән, Казахстанда да булган, Рәсәйдә, Татарстанда да булган, әмма моны тикшерү андый киң таралмаган. Моны 19 гасыр турында 19 гасыр турында андый башка аңлатырга ниятем юк, исәбем юк. Хәзер инде 14 гасырга күчим. Һәм хәтта 6, 7, 8 гасырга күчим. Менә 100 ел элек, 120 ел элек бу чума, юкса ваба дигән авырулыкның нидән булганын аңларга тырыштылар, моның бер бактериум булганын аңладылар. Хәзер соңгы ничә елда, инде 50 нче елларның аягыннан башлап, генетиканы тикшерә башладылар, өйрәнә башладылар. Һәм бу генетиклар хәзер, инглизчә geneticist, мин иншалла бу сүзне дөрес кулланам, генетиклар инде авырулыклар, бер һәр җаны булган, юкса яши торган организм, бактерия, вирус вакыты белән үзгәрә, аның генетикасы үзгәрә бара, мутацияләр барлыкка килә. Һәм ул мутацияләр аркасында аның нихәтле ике үрнәкнең, юкса берничә үрнәкнең бер-береннән нихәтле вакыт буенча ерак булганын аңларга мөмкинчелек бар. Һәм кайсы вируслар, юкса кайсы бактериумлар, юкса кайсы хайваннар, кайсы үсемлекләр, кайсы кешеләрнең бер-беренә тагын да якын кардәш булуларын күрсәтәләр һәм кайберләренең теге төрле-төрле аерым группалары була. Менә бу Yersinia pestis бактериумын тикшергәндә соңгы елларда шундый бер нәтиҗәгә килделәр, бу 2013 елда чыгарылган бер мәкаләдән. Алар шуны аңларга тырыштылар, ул ничек үзгәрде һәм шундый теге агачка охшаш шундый төрле-төрле тармаклары барлыкка килә. Бу иң искесе булса, соңгы вакыт үзгәрү белән төрле-төрле теге гаилә шикелле, кешеләр шикелле, үсемлекләр шикелле бүлешә баралар. Һәм аларны бер-бере белән чагыштырып, ничек чагыштыралар? Кешенең каныннан үрнәк алалар, мөмкин хайваннарның каныннан үрнәк алалар да, анда инглизчә әйткәндә antibody, теге ул бактериумга каршы көрәшә торган һөҗҗәтләр була. Кайвакытта Ул бактериумның үрнәкләренең үзе дә бар. Мәсәлән, Алматыда бер институтта шулар бер сакланган. Чөнки суык сугыш дәверендә, мәсәлән, СССР шуларны җыеп, боларны өйрәнергә тырышкан һәм бәлкем кирәк булса, шулардан ниндидер корал да ясарга була инде. Хәзер шуларны тикшереп, 2013 елдан башлап шундый бер теория бар, бар иде. Бу авырулыкның, бактериумның 14 гасырда таралуы бер төштән башлана. Ул Чингхай-Тибет, бүгенге Кытай җөмһүриятеннән барлыкка килә. Минем харитам бармы, юкмы монда? Соңыннан хариталар булыр, әмма ул моннан башлап, соңыннан Урта Азия буенча тарала, Кырымга килә, Кырымнан Константинаиягә, Константиниягә бара, бүгенге Истанбулга, аннан соң Искәндәрия, Египетка, Сицилиягә, Италиягә, аннан соң Европага тарала. Мөмкин, аның башка юллары да булган. Мондагы арагызда утырган бер кеше, Тимур Хайдаров шуларны тикшерә. Аның өчен, бәлкем, киләчәктә аның кайсы юллардан барганын башкача да карарбыз. Бу теорияләр, гипотезлар бик һәр ел үзгәреп тора. Ярый. Бу хасталык ничен таркала? Аның буенча төрле фаразлар бар иде. Мин киләсе слайдның ни булганын күрим. Ярый. Соңгы вакытларда аның сәбәпләре, юллары буенча бер-ике сүз әйтермен, әмма бу, мәсәлән, 2016 елда шундый бер китап чыккан иде, The Great Transition. Хәзер мондый мәсьәләләрне тикшерә торган галимнәр Тик кенә авырулыкны тикшермиләр, алар климатның үзгәрешен, башка әйберләрне дә тикшерәләр. Чөнки бу бу факторлар бер-беренә бәйле. Мәсәлән, бу бактериум ничек кешедән кешегә уза? Ничектер алар җир астында, бу бактериум җир астындамы яши, теге тора, торамы, яшиме, бар дисәк, аны төрле хайваннар аның белән элемтәгә керә, аңа катнаша, аларның оялары җир астында була, Болар теге төрле крысалар да була ала, теге төрле-төрле. Мин дөресен әйткәндә, боларның урысча һәм татарча сүзләрен дә белмим. Ама теге сусликлар шундый төрле-төрле хайваннар бар. Теге крыса шикелле, анда далада, юкса тауларда яши торган. Һәм аларның өстендә теге кечкенә хәшәрәтләр бар. Урысча шуларга блахмы диләр. Ба? Әйтик, иң кыска юлын аңлар өчен шулай әйтим. Бу бу хәшәрәтләр, әйтик, хайваннар белән бергә, бу крысалар белән фәлән бергә яшиләр. Аларны тешләп, аннан соң аларның канын эчкәндә, аларның эченә бу бактериум керә. Ул хәшәрәтләр тик кенә крисаларны, башкаларны түгел, алар безне дә каба. Һәм алар ничектер безне капканда, юкса ул бактерияне эченә алганнан соң, ничектер ул тыгыла, эчендә тыгыла. Һәм аннан соң безне капканда, башкаларны капканда, минем белүемчә, теге коса, гафу итегез, һәм ул бактериум ул вакытта безнең эчебезгә керә. Ул ике варианты бар. Бере, теге хәшәрәт аркылы безнең каныбызга кереп, мөмкин ике, өч, дүрт көннән соң, бәлкем бер атнадан соң, теге теге монда сәламәтлекне саклый торган нодлар бар, нокталар бар. Һәм инглизчә боларга лимф нод диләр. Татарчасын белмим, гафу итегез. Бу хасталык аркылы алар бик зур булала, хәтта грейпфрут хәтле зур булала. Ул тәннең өлешләре кап-кара була, аннан соң кеше тилереп үләлә. Юкса икенче варианты, теге сез аны ул сезнең үпкәгездә булса, сез төчкерсәгез, үткер җүтәләсәгез, 24 сәгать эчендә кем шуны һавадан алган, ул бердәнбер үлеп китә. Анча, мәсәлән, Европада, әйтик, ундүртенче гасырда, унбишенче гасырда, ундүртенче, унбишенче гасырларда иң азында гомум, гомумән дигәндә, халык саныны, халык саны өч тә бер кимегән. Бәлкем, кайбер төштә кешеләрнең 90% үлгән. Менә Европа өчен моны тикшерүчеләр, моны тикшерә торган галимнәрнең язганнары бер китапханәне тутырала. Рәсәй турында моны аз кеше яза. Алтын Урда, Урта Азия буенча, Усманлы империя буенча мин дә язам. Урта Шәрык буенча аз язалар. Әмма бу, әйтик, бу туфракларның, географияләрнең тарихын өйрәнүдә, әйтик, яңа этапларның, яңа темаларның бере. Һәм мин, мәсәлән, Алтын Урданың таркалуын шуңа бәйлим. Аны ниләрне нигә бәйләгәнемне аңлатырга тырышырмын. Менә бу, бу шуны әйтергә кирәк, мин моны иң гади рәвештә аңлатам. Галимнәр кайсы хайваннар аркылы узганын әлдә дә сугышып торалар, килешәлмиләр. Кайсы хәшәрәт аркылы безгә уза? Теге крысаныкымы, мачыныкымы? Белмәсәгез, безнең үзебезнең үзебезгә хас хәшәрәтләр дә бар өстебездә, алар аркылы да була ала, һәм башка бетләрдән дә була. Аны бу, бу фән, аны ул аны әле дә килешәлмиләр. Ярар. Ундүртенче гасырдагы бу вабаның дулкыннары ничектер Азиядән килгән шикелле, һәм Галимнәр аларның кай кай елда, кай шәһәрдә булганын исбатлый алалар. Рәсәй өчен бу бик авыр, чөнки елъязмаларда бик аз мәгълүмат бар. Алтын Урда территорияләре өчен дә бик аз мәгълүмат бар. Урыс елъязмаларында бераз бар, араб тарихларында аз гына бар, итальяннарның Кайбер язуларында, документларында шуның турында аз гына мәгълүмат бар. Моның без те Алтын Урда өчен моның реконструкциясен ясарга тиешбез. Без мондый бер хаританы бәлкем чыгара алмыйбыз. Генетик теге генетиканы кулланганда бәлкем мондый әйберләрне ясарга була. Ул авыррак бер әйбер. Менә төрле-төрле хариталар бар. Күрәсез, Кара диңгез аркылы Кара диңгез аркылы узган Константиниягә килде, аннан соң башка утрауларга килде, шуның аркылы Европага таралды. Һәм бу харита ничектер бер бераз хаял өстенә корылган, әмма иң азында моңа карап, бу тарихи фактларга нигезләнгәнме, юкмы, әмма бу харита ничектер моның Азиягә дә таркалганын күрсәтергә тырыша, Көньяк Азиягә дә фәлән, әмма минемчә Көньяк, мәсәлән, Һиндстан буенча, минем белүемчә, ундүртенче гасыр өчен һич дәлил юк, монда да бу да шуны күрсәтә. Әмма шуны әйтер идем, мин инде Бу харитадан файдаланып, моны әйтергә була, Алматыдан ерак түгел, Кыргызстанда Ысык-Көл, Ысык-Кул бар. Бу аны күрсәтә, чыннан да, төрки христиан төркиләрнең, несториан христиан төркиләрнең анда яши торган халыклар бар иде. Аларның үзләренең телендә, үзләренең язмаларында кабер ташлары бар иде. 1330 ничәнче елдан, 1339 дан 41 гә хәтле бердән-бер бик күп кабер таш языла, аннан соң артык ничә ел, 70 ел буенча бәлкем бер генә кабер таш языла. Мин хасталыкның ничектер аннан узганын беләм һәм мин ул ничектер ул төркемнең бәлкем кыска вакытта үлгәнен шуның аркылы исбатларга тырышам. Соңыннан бу табигый Идел буена да килгән һәм Болгарда да шундый феномен бар. Әйтик, 50 нче елларда бердәнбер Күбрәк санда кабер ташлары языла, аннан соң 57 яисә 58 нче елдан соң Идел буендагы булгар телендә һич бернинди кабер ташы юк. Ягъни, менә бу авырулыкның бу килгәндә аның нәтиҗәле тәэсире ни була? Беренчедән, бердәнбер бик зур күләмдә Күп кеше үлә. Алар ул чорда нидән үлгәннәрен аңламаганнар. Алар уйлаганнар, ничектер Аллаһ Тәгалә аларны начар мөселман, юкса урыслар, итальяннар начар христиан булган өчен җәзаландыра дип уйлаганнар. Ама күп халык үлгәндә ни була? Минемчә, Алтын Урдадагы Бәрдибәк үлгәннән соң, Бәрдибәк 59 нчы елны үлгән булса, Ул вакытка хәтле инде, бәлкем, утызынчы еллардан башлап, Урта Азиядә бу вәбаның төрле-төрле дулкыннары булган. Ничектер сарайга тигән идеме, юкмы, аны 100% аңлый алмыйбыз. Минемчә, 57-58 дән башлап һәм 64 нче, 1364 нче елларда сарайның туфракларына да килгән, сарай Бәркәгә килгән. Ама моны язмалы тарихтан, елъязмалардан бик ачык белмибез. Урыс елъязмаларында бик аз атыф бар. Алтын Урданың дәүләтен истә тотсак, анда генеалогия бик зур, бик әһәмият, аның бик әһәмият роле бар. Чөнки бу ханнар булганнар, юкса кабиләләрнең башлыклары булган бекларның теге урыны билгеле иде. Аларның, алардан соң бире үлсә, аның урынына кем килә торганын чамалып беләләр иде. Чөнки кабиләләр ханны сайлыйлар иде, әмма күбесе ханның кардәше, ул кардәш үлгәннән соң икенче кардәш, өченче кардәш, аларның теге балаларына карасалар, әйтик, беренче кардәш үлдеме, икенче кардәшнең улларына карыйлар. Өчен, икенче кардәш үлдеме, өченче улның кардәшләренә, балаларына карыйлар. Әмма кешеләр далада йөргәндә кемнең исән, тере калганын, кемнең үлгәнен белмәсәләр, ул вакытта бер проблема барлыкка килә. Рәсәйдә шулай булмаган. Рәсәйдә Кеше ни булса, теге элита туфракка бәйле иде. Аның өчен кем булсаның поместьесы, юкса вотчинасы, отчинасы фәлән, теге аның иясе үлеп киткән булса, соңыннан анда башка кеше килгән була. Чөнки алар утрак хаят тормышын теге алып баралар иде, сөрәләр иде. Һәм соңыннан бу ваба ундүртенче гасырда бетмәде, ул берничә гасыр дәвам итте. Соңыннан Рәсәйдәге туфраклар, теге халык, аның андагы халык саны азалган булса да, бу Өченче Иван вакытында урыс Рәсәй туфракларын җыялар бит. Минемчә, ул анда бушалган урыннарны кушып, әлдә дә башында бер кеше булган. Ама Алтын Урдада, теге Ак Урдада, Көнбатышта без шуны күрәбез, анархия булган, үзара сугышлар барлыкка килгән, кемнәре Чингизида нәсел, Чингизид нәселеннән, кайберәүләре кабилә башлыклары, кабилә башлыкларының ни булганын белмәсәгез, якында чыккан китабымны күр, укырсыз, аңларсыз. Реклама. Һәм аннан, аның өчен Ул дәвердә Мәскәү куәтләнде, Алтын Урда җимерелеп калды һәм Алтын Урданың урынына татар ханлыклары тик кенә 1430 ларда, 40 ларда барлыкка килделәр. Анда һәм халык санының яңадан күтәрелүенең роле бар, һәм дә климат мәсьәләсе дә бар, аны да соңыннан искә алырбыз. Ярый. Менә ул вакытта, ул дәвердә, ундүртенче гасырда, урысча әйткәндә, депопуляция, халык саны азалган, кайбер урыннар буш калган. Менә Урыс тарихчылар кайбере, кайбер вакытта, әйтик, Татарское иго, теге Алтын Урданы гаепләгәндә, ничектер кешеләр кол буларак сатылды, халык саны азалдымы, шәһәрләрдә ничектер тормышның бераз түбәнәюе булдымы? Беренчедән, ул проблема беренчедән, чөнки анда теге дөрес булмаган стереотиплар бар. Әйтик, Кара диңгез аркылы сатылган колларның күбесе славян түгел иде, куманнар иде, башкалар иде, кавказлылар иде. Рәсәйдә халык саны азалган булса, бу тарихчылар вәбаның ни булганын белмиләр. Һәм өченчеләп, бәлкем шәһәрләрнең шәһәрләр кризиста булмаган, ул икенче мәсьәлә. Аның өчен, әмма ул Рәсәй ягы, Мәскәү ягы. Ханлыкларда күп төштә, бу Алтын Урданың территориясендә, әйткәнемчә, халык саны бик күпкә азалган һәм, минемчә, күп урында ничектер вакуум шикелле булган. Минемчә, Төньяк Кавказда күп урынга кыпчаклар күчеп килгән, Урта Идел буенда Биләр шәһәре турында ишеткәнсездер, җимерелгән. Мин Тимурләңнең шуны җимергәненә ышанмыйм һәм аңардан элек Чингизидаларны да шуның бозуына, бетерүенә 100% ышанмыйм. Чөнки алар бу авырулыкларны да исәпкә алмыйлар. Боларның һәммәсен аңлатыр өчен вакыт җитми, минем белемем дә җитми. Әмма бер фараз бар, теория бар. Бу башта Алтын Урданың территорияләренә килгән бактериумны соңыннан Англиягәме, Испаниягәме, Франциягәме теге илткән дә, ул теге тиҗарәт юлы аркылы, кимәләр аркылы барды. Һаман да мутацияләр була. Һәм андый бер фикер бар, ундүртенче гасырдагы бер мутация илленче, алтмышынчы елларда Урта Идел буена кире кайткан да, беренчедән, бик күп кеше шулай үлгән. Минемчә, 57-58 дә Болгарда 64, 1364 нче елны, бәлкем, Биләрдә, бәлкем Болгарда, әмма мотлака Сарайда да теге зур каты бер кризис моның аркылы чыккан да, ул вакыттан соң, минемчә, ул тешнең халык саны күпкә азалды. Һәм без Идел болгарларны уйласак, аларның теле чуваш теленә якынрак. Әмма алар мөселман иде. Ул вакыттан башлап Урта Идел буенда, мин чувашларның торган территориясен әйтмим, әйтик, Иделдәге болгар, биләр булсын, анда халык кырылды, минемчә, шуның белән аларның телләре дә бетте. Һәм ул вакыттан башлап, минемчә, Урта Идел буеның кыпчаклашу фазасының этабын күрә башлыйбыз. Чөнки күп кеше аннан соң теге бу буш урыннарга килеп куна. Шуның аркылы шул шул ук вакытта шәһәрләр җимерелә, моны сарай юкка чыга, аны да күрәбез. Мәдәният һәм технологиядә артка калу, әйтик, ниндидер бер һөнәрне мастерлар, осталар өйрәнгән булса, кыска вакытта бер һөнәрне белүчеләрнең зур бер өлеше үлеп калса, ул һөнәр дә бетәлә. Мәсәлән, Ысык Көлдә кабер ташларыны ясамаска башладылар. Булгар телендә язылган кабер ташлары 57 нче елдан соң, юкса 58 нче елдан соң язылмый. Аны ясар өчен кабер ташны теге ясый алыр өчен кешесе булырга тиеш. Аны эшләргә акчасы булырга тиеш. Ул телдә яза исә, ул тел сөйләшелгән телме, ничектер бер Мөкатдәс бер тел вазифасын үтәгән, ул телне белергә кирәк. Тагын да башка шундый әйберләр бар. Хәтта кешеләрне, Европадан шуны беләбез, Византиядән шуны беләбез, кешеләрне күмер өчен дә кеше йетми иде. Моны күз алдыгызга китерә алмыйсыз, бәлкем. Алла күрсәтмәсен дә, әмма шундый әйберләрне бар. Европа тарихыннан, Византия тарихыннан моны якынрак беләбез. Минемчә, бу иске әдәби телләр дә юкка чыгуы белән бергә, сөйләшелгән телгә якынрак булган әдәби телләр барлыкка килә. Әдәп бу Урта Идел буенда моннан соң язылган кабер ташлары иске татарча языла башлый. Чөнки булгар теле юкка чыккан, кыпчак нәселеннән булганнар бу туфракларга күчеп килә, аның өчен кабер ташлар да кыпчак диалектысында языла бара. Һәм шул ук вакытта без инде Кол Шәриф мәсҗидендә утырганбыз. Минем шундый бер теориям бар, бу кешеләр Аллаһ Тәгалә тарафыннан җәзаландырылганнары уйлыйлар. Аның өчен әйтәләр, без ничек шулай яхшы мөселман түгелбез, яхшырак мөселман булыр өчен нишләргә кирәк? Минемчә, монда да, Европада бу дәвердә гыйбадәт арта. Бу Урта Идел буенда илленче-алтмышынчы елларда, мәсәлән, Нәһҗул Фәрадис языла. Ул күчерелә. Ул нинди әсәр? Ул Нәһҗул Фәрадис ничектер теге Җәннәткә ничектер бару, ничектер җәннәткә котылырга була. Һәм аның икенче субтитры Ушмакларның ачык юлы. Димәк, оҗмахның ачык юлы, ничек җәннәткә барырга, ничек оҗмахка барырга. Моны ничен язалар, ничен алай итәләр? Чөнки кешеләр чыннан да икенче төшкә барачакларын бәлкем уйлаганнар. Һәм бу мондый текстны язып, ислам диненең принципларын, фундаментларын өйрәтеп, башкаларга ислам турында укытып, ул инде саваплы эш хисапланган. Аны язу һәм яңадан кул белән язу саваплы эш буларак хисапланган. Һәм хатта бу Урта Азиядә Мираҗнамә исемле бер текст та язылган иде. Аның рәсемнәре бар иде. Һәм бер мин таныган бер сәнгать тарихчысы әйтә, бу кешеләргә ислам диненең принципларын өйрәтү буенча язылган текстлар. Ул дәвердә, табигый, кешеләр шуның белән кызыксынган, чөнки алар җәзаландырылырлар дип уйлаган иделәр. Ярый. Монгол империясенең ни булганын беләсез, сезгә аңлатырга кирәкми, Алтын Урда. Менә без бер уйласак, Алтын Урда бик зур территория өстенә җәелгән иде. Зайсан, Зайсан күленнән ул урыннан башлап монда хәтле. Ама соңгарак бу татар ханлыклары зурмы, кечкенәме? Алтын Урдага караганда. Күпкә кечкенә. Кырым, Кырымда, Астраханда, Казанда, Касымда, Төмәндә. Ничөн кечкенә ханлыклар барлыкка килде? Чөнки халык саны күпкә аз. Элек Алтын Урда корылган вакытында җучидләр ул зур территорияне кулда тота алганнар, идарә итәлгәннәр. Ул мөмкинчелек инде калмаган. Менә мин, ярый, бу Ысык-Күл, ярый, мин моны инде аңлаткан идем, ул Ысык-Күл янында теге Syriac, сирийско-тюркские надписи әйтәләр, урысча, Syriac Turkic inscriptions, Идел буендагы болгарларның теле буенча инде сез беләсез. Шул ук вакытта мин ике аерым презентацияне бергә кушкан идем, да аның өчен бераз тотышмаска мөмкин. Менә шундый мәсьәлә бар. 14 гасырда яңа бу яңа бер мөселман төрки әдәби теле барлыкка килгән иде. 14 гасырдан элек, 13 гасырда аз әсәр бар иде, һәм аның да традициясе, имласы бераз искечә, аның кулланылган, куллана торган сүзләр дә искечә иде. 14 гасырдан башлап, әйтик, 1310 елда Хорезмда Кысасул әнбия, ул суфилар чыгарган бер әйбер. Теге бик елый-елый Коръәнне тыңлаган бер Чингизид әмир моның бу хикәяләрнең туплануын әйткән иде. Мурид, Моинул Мурид ул суфичылык буенча 1340 елларда бер дастан, Иранның бер диваны Алтын Урданың теленә тәрҗемә ителде. Аннан соң 50 нче елларда да теге Мөхәббәтнамә, теге мәхәббәт турында бер китап. Һәм аннан соң Нәчел Фәрадис. Ама бу әсәрләрдән соң инде 60 ел буенча урта төрки телдә әсәр язылмый. Безнең белү, безнең безгә килеп еткән әсәр юк. Аның өчен ул 60 еллык бушлыкның сәбәбе ни? Бу технологиядә, мәдәнияттә артта калу. Ул теге вәба дәверендә, минемчә, шулай булган. Менә Мираҗнамәне искә алган идем. Ул теге Миграҗның ни булганын беләсез. Хәзрәти Мөхәммәднең шунда кыска вакытка теге Аллаһ Тәгаләнең янына барганын аңлата. Әмма моны рәсемнәр белән аңлату да динне өйрәтү буенча. Менә тагын бер мәсьәлә бар. Мин берничә слайдны чыгарган идем, бәлкем аларны чыгармаска иде. Гыйбадәтнең артуын аңлатканда, минем өчен бик шуның бик зур бер мөһим бер үрнәге Мәүлид. Мәүлиднең тарихы буенча миндә монда күп әйбер юк, әмма Мәүлидне Мәүлид теге Мәүлиден Нәби арабча, ул пәйгамбәребез Хәзрәти Мухаммәднең тууына багышланган. Ул Фатимид дәверендә Египетта ул традиция башланган, ул теге анана. Һәм Фатимиләр шии булганнар. Шуңа карамастан, соңыннан мамлуклар да Сүриядә шуны дәвам иттергәннәр. Шуны котлар өчен Коръәннеме укыйлар иде, махсус әсәрләр дә язылды. Дөресен әйткәндә, ул бәйрәм урта чорда бераз теге карнивал шикелле, теге Европадагы карнивал була, һәммә нәрсә аст-өст килә, кем яхшы булса начар була, кем начар булса яхшы була, иң фәкыйрь кешене солтан буларак күрсәтәләр. Андый бер, аның бер үзенчәлеге бар. Ама моны котлар өчен текстлар да языла иде, юкса кулланыла иде. Бире Касидател Бурда, бик мәшһүр бер поэма, шигырь. Аңардан башка Мәүлидун Нәби исемле әсәрләр дә языла башлаган иде. Һәм болар Хәзрәти Мөхәммәднең теге тормышының башлавы, тууына хәтле озын-озын көйләп аңлатыла торган шигырьләр булар иде. Аларның алар бик күбәү, алар бер генә түгел. Ә мин теге 13-нче, 14-нче гасырдан ул дәвергә тура килгән берен арабча укып чыккан идем. Британиядәге музейда да башка тагын бере бар, аны укуым кирәк, әмма ничектер аңа әлдә кулым җитмәде, аны ничек алырга да белмим. Әмма бу жанрда, әйткәнемчә, Хәзрәти Мухаммәднең теге әнисенең рахымда, рахимендә ничек барлыкка килде һәм туган моментына хәтле аның тууын аңлаталар, туышын аңлаталар. Ә Бурсада бер-ике мәүлид языла. Усман, әлдә Усманлы, я, Усманлы дәверендә, 14 гасырда, 15 гасырның башында. Бире Ахмәдинең әсәрендә, әмма ул күбрәк Мираҗнамәгә охшаш. Шуңардан тыш Сөләйман Чәләби исемле бире, яңлышмасам, 1412 елында Бурсада Вәсиләтүн-Нәҗат исемле бер мәүлидне яза. Вәсиләтүн-Нәҗатның да мәгънәсе котылуның юлы. Һәм Бурсада да алар аның элемтәдә булган Дамаскустан имамлар булган, бу башка Мәүлиден-Нәби язучылар. Һәм шул ук вакытта моны истә тотарга кирәк, ул дәвердә Бурсада бик күп вәбадан җәфаланган. Анда бик күп кеше үлгән, анда масса күләм каберләр дә бар, аларны эзләп табырга кирәк. Һәм ул әсәрнең үзенчәлекләренең берени, аның теле бик гади, аның теле бик матур. Мин әйтмешле, теге элек урта чор әсәрләрендә, әйтик, Нәчул Фәрадыйсның теле, башкаларның теле, ул архаик бер тел. Архаик бер тел. Теге элекке, әйтик, унберенче, уникенче гасырның, унынчы гасырның телен, теге иске уйгур теленә аз гына якынрак. Ама Мәүлиднең теле бик гади, аны һәммә кеше аңлый ала. Һәм ул Мәүлидне көйләгәндә, ул да, әйтик, аның әйткән, теге күп йирдә әйткән сүзенең бере, Әгәр диләрсүн оттан нәҗат, айдун әс-салат. Димәк, уттан котылырга теләсәгез, салат, догаларыгызны укыгыз. Һәм бу әсәр бик киң таралган була. Бүгенге көндә Төркиядә дә аны укыйлар, күп телгә тәрҗемә ителгән, әйтик, Балканларда, әйтик, татарларда да аның йогынтысы бик көчле. Татарларның үз араларында үз мәүледләре дә бар. Әмма Киотода, мәсәлән, язылган, Япониядә язылган мәүлидтә дә, мәүлид шигырендә дә Сөләйман Чәләбинең Вәсиләтүн Нәҗатыннан алынган юллар да бар. Һәм мин вакыт уза, аның өчен аз гына тизрәк сөйләрсәм, кыскачарак аңлатсам дөрес булыр иде. Мондый, минем өчен мондый момент бар. Ни өчен бу шундый таралды, шундый яратылды? Һәм кешеләр әлдә дә Теге кайбер, әйтик, мөселман әйтсә, о, ничен бу шигырьне укыйсың, Коръәнне укыр, уку дөресрәк фәлән. Әмма күп вакытта Коръәнне укыту урынына, теге хатимне укыту урынына бу әсәрне укыталар. Һәм ничектер бу әсәрнең үлем белән бер ниндидер бәйләнеше бар. Һәм минем шундый бер фикерем бар. Бер галимнең фикеренчә, ничектер уйгурларда, иске уйгурларда бер төрлечә булган, андый текст булган, ничектер моңа күчкән. Мин аны кабул итмим. Бу әсәрнең, бу әсәр Хәзрәти Мөхәммәднең тууы белән бетми. Ул аның үлеменә хәтле бара. Аның өчен, минемчә, ул бу дәвердә тик кенә Хәзрәти Мөхәммәднең тууын гына котлар өчен түгел, халык арасындагы үлемнең кайгысын уртаклашыр өчен язылган. Ул, минемчә, ул дәвердәге, ул дәвердән башлап, инде бу әсәрнең үлем белән бик якын бер нык бәйләнеше бар. Һәм, минемчә, ул сәбәптән. Аның турында күп әйтергә була, аның буенча бер мәкалә әзерлим. Ама ничектер аны һәммәсен аңлатып булмый, вакыт юк. Шуны әйтергә кирәк, бу үлем белән бәйләнеше бәлкем югалмаган. Әлдә дә кайбер кеше бәлкем, әйтик, бере үлгәннән соң өендә теге Коръәнне укыту йирендә бәлкем Мәүлидне укыталар, туйларда, бала туганда Мәүлидне укыталар. Мәүлиднең тарихы турында бик аз беләбез. Мәсәлән, унсигезенче гасырда бу Солтан Әхмәт мәсҗидендә Истанбулда котланганы буенча бер рәсем бар, Мурад Жедосонның китабыннан. Халидә әдипнең Синәкле бакал романын укыган булсагыз, ул анда Мәүлидне аңлаталар. Боларның арасында аның бу турында башка мәгълүмат бик аз. Әмма ничектер бу үлем вәбага бәйле булып башлап киткән булса да, соңыннан бик каты җәелгәннән соң, халык арасында таралганнан соң, татарлар арасында да таралганнан соң, аның теге вәба белән бәйләнеше калмаган, ул аны халык белми. Ярый, ярый, мин сүзне бераз ун-унбиш минутта бетерсәм дөресме? Ярый. Мин моның турында озын сөйли алам, ама кыскача әйтермен. Бу безнең дөнья тарихында, язулы тарихта 19-20 гасырдагы ваба тулкыны ул өченчесе. 14 гасыр, 15, 16 гасыр ул икенчесе. 6, 7, 8 гасырда да аның беренчесе булган. Үткән атна бер мәкалә укыдым икән, 4900 ел элек үлгән кешеләр арасында Швециядә бу бактерияне тапканнар. Димәк, генетика тарихчы, тарихын тикшерүче, тикшерүчеләре 5000 еллык үрнәкләрне дә табалар, ул анда аның буенча язылу тарихлар юк. Менә, димәк, мин инде әйткән идем, моның башлангычын Тибетка, Чингхайга бәйлиләр. Бу алтынчы-җиденче гасырларда да киң таралган булган иде. Анда аны ул Византиядә дә булган, Төньяк Африкада булган, Сирия, Иракта да булган. Кытайда да булган, ама Кытай тарихчылары шуның буенча бик аз язалар, Европада да булган. Һәм әйтәләр, кайбер тарихчы әйтә, алтынчы, җиденче, сигезенче гасырдагы ваба дулкыннары ундүртенче гасырга караганда тагын да көчле иде, тагын да күп кешене кырган иде. Һәм сүзнең кыскасы, Җиденче, алтынчы гасырда Төньяк Африка ничек булган, алтынчы гасырда Сүрия, Ирак ничек булган, Европа ничек булган дисәгез, анда шәһәрләрдәге халык бик зур күләмдә үлгән. Ама хасталыкларның шундый бер үзенчәлеге бар. Күчмә халык арасында хасталыклар тагын да акрын күчә кешедән кешегә. Ага. Бәлкем дөрес сүзне кулланмадым. Юк, анда э, тарла, анда э, казакча кайбер сүз акылымда бар, ама э, теге теге булашмак, төрекчә әйткәндә булашмак, казакча әйткәндә жукпалы. Анда, димәк, Кайбер, кайбер ундүртенче, унбишенче, уналтынчы гасырда Алтын Урданың шәһәрләре җимерелгәндә, әлдә күчмәле компонент бар иде һәм шәһәрләр, ханлыклар, теге шәһәрләр таркалганнан соң, Үзбәк конфедерациясе, теге Большая Орда, башкалар алар әлдә башкаларга шәһәрләргә караганда көчле булып калган иде. Минем шундый бер фикерем бар, мин моны язган идем. Минемчә, 6, 7, 8 гасырларда да Урта Шәрыкта күчмәле халыкларның хәле яхшырак иде. Аларның араларында да бәдулар бар, бәдуинлар, араплар, башкалар. Безнең белүебезчә, Сүриядә, Иракта Сасанида дәүләтенең шәһәрләре бозылып калды. Каһирәнең халыклары, Фустат фәлән, башка шәһәрләренең халык саны күпкә азалды. Төньяк Африканың халык саны күпкә азалды. Европада да шулай булды. Аның өчен, бәлкем, халифат, халифәнең, юкса Хәзрәти Мөхәммәднең дәверендә һәм аңардан соң Хөлифә Рашидун дәверендә ислам аскәрләренең шундый тиз, шундый еракка барулары да шуңа бәйле булала. Хәтта сигезенче гасырның уртасында ничен араплар булсын, тибетлеләр булсын, кытайлар булсын, Урта Азия өчен көрәшәләр, бәлкем Урта Азия бушалып калган иде. Төньяк Африка бушалып калган иде, араплар да бик тиз генә анда бардылар. Ундүртенче гасыр турында ни әйткән булсам, алтынчы, җиденче, сигезенче гасыр турында да шуны әйтергә була. Әмма вакыт тарлыгыннан шуны искә алмам. Бу елмы, үткән ел чыгарган бер мәкаләдә климатның үзгәреше турында, Алтын Урда дәверендәге климатның үзгәреше турында бер-ике фикерне аңлаткан идем. Гомумән, алга, гомумән дигәндә, мин башта сезгә берне слайдны табыйм. Эсселекнең, суыклыкның үзгәреше, теге климатның үзгәреше теге меңләрчә ел буенча тикшерергә була. Теге боз таулары бар, агачларның теге һәр ел чыгарган йөзекләре булсын фәлән. Шуңа карап, теге, әйтик, меңенче ел чамалары аны бер елы дәвер буларак күрәләр. 13 гасырга хәтле. Аннан соң менә бу 1600, упс, температураларның төшкәнен күрәбез. Аның өчен бу дәверләрдә, әйтик, викинглар хәтта Төньяк Америкага хәтле бара алалар. Ни өчен? Чөнки диңгезләрдәге бозлар эри бара, тагы да төньяктан йөрергә була. Төньяктагы елгалар аркылы ерагракка, тизрәк барырга була. Ул дәвердә болгарлар да Урта Идел буена киләләр. Минемчә, Урта Идел буе беренчедән алтынчы, алтынчы, җиденче, сигезенче гасырларда археологлар әйтә, анда некультурный слой. Андагы кайбер халыклар бар иде, минемчә, җиденче, сигезенче гасырда теге ваба аркасында, бу Юстинианус вабасы аркында дәверендә күп кеше үлеп калган иде. Анда бер вакуум булган иде. Тугызынчы гасырда, унынчы, күбрәк тә унынчы гасырда инде анда елыну булган һәм анда күчү уңайлырак булган. Аның өчен, минемчә, булгарлар ул дәвердә күчеп килгән булалар. Һәм Алтын Урда барлыкка килгәндә, ул дәвер әлдә бетмәгән иде. Ул дәвердә, әйтик, күбрәк яңгыр ява иде көньякта. Бүгенгә караганда Кырымда күбрәк яңгыр бар иде. Һәм 13 гасырда итальяннар анда су баскан иде. Һәм теге ризык өчен, бодай сатып алыр өчен, башка әйберләр сатып барыр өчен Кара диңгез аркылы Кырымга килделәр. Һәм Алтын Урданың ханлары итальяннар белән аңлашып, 280 нче ел, юкса 80 нче еллардан башлап инде ниндидер үзгәреш башлый. Без теге төньяк, көньякта, әйтик, Кырым тирәләрендә яңгырның күләме азала, Идел буенда яңгыр күбәя, Рәсәйдә яңгыр күбәя. Аның өчен Каспий, Каспий диңгезенең биеклеге, сәтхенең югарылыгы күтәрелә. Һәм ул дәвердә инде Идел буеның, Идел елгасының теге сәтхе, татарча сәт әйтәләрме, белмим, level, ул күтәрелә башлый. Һәм шуның, бәлкем, мин уйлаган идем, искедән шулай уйлар идем, теге Иске сарай яңа сарайга ничен күчте, Сарай әл-Махруса, Сарай әл-Җәдид, теге Царицынга якынрак булыр өчен, бу акыллы экран икән, теге Дон буена якынрак килгән өчен, булган өчен тиҗарәт юллары өчен тагын да уңайлы була. Чөнки ер өстеннән йөрү күп су өстеннән йөрүгә караганда кыйммәтрәк. Ама ахыр бәлкем теге Каспий диңгезенең теге тирәнлеге теге күтәрелгән өчен, бәлкем мондагы күп урын су астында калган була ала. Аның өчен дә төньякка күчүләре мөмкин. Ама ул аның аның дәрәҗәсе күтәрелгәндә, димәк, бәлкем ул төштә ге теге хайваннар да качып киткән. Әйтик, анда нинди хайваннар яши, мин аны әле аңа ачык җавап бирә алмыйм. Анда крысалармы булган, кемнәр булган. Ама әйтәләр, хасталыклар белән климат үзгәреше арасында нык бер бәйләнеш бар. Ничен? Хайваннарның оялары су белән тулса, алар башка коры төшкә китәләр. Ама ул коры төштә кем бар? Адамзатлар бар, кешеләр бар. Һәм аларның аралары якынлаша, һәм хәшәрәтләр хайваннан кешегә тагын да тизрәк, уңайлы күчә. Аның өчен андый бер момент бар иде. Һәм кыскача бер фикеремне әйтер идем. Минемчә, ул дәвердән башлап инде сарайның төньягында, бу уртада Саратовларда Үкәк, урта гасырда Үкәк шәһәре бар иде. Ул, минемчә, унөченче гасырның уртасында кечкенә бер шәһәр иде. Ама унөченче гасырның соңыннан, ахырларыннан башлап, анда Кырымда бодайны үстерү тагын да авыр була иде. Итальяннар тарафыннан бодайга таләп тагын да арткан иде. Һәм мин, без беләбез бу Леонид Недашковский, башка археологларның тикшерүле аркасында ундүртенче гасырда Үкәк зурая һәм Үкәкнең янындагы кечкенә шәһәрләрме, авыллар барлыкка килә. Минемчә, аны ул дәвердә бодай продукциясенең артуына Идел буе аркылы бодайны Кырымга җиткезәләр, теге Дон елгасына китереп, һәм итальялылар шуны сатып ала, колонияләрдә алалар да, моны Урта Коры диңгез аркылы Италиягә алып баралар. Димәк, андый бер әйбер бар. Башка шуның климатның үзгәрешенең башка әйберләре дә бар. Һәммәсен ядлимме, ядләмимме, ама бу, димәк, Алтын Урда территориясендә дә бәлкем мондагы теге үсемлекләрнең төре алышкан. Мин хәзер сүзне озатмас өчен бер соңгы бер әйберне күрсәтим һәм сүземне шуның белән тәмамласам, бәлкем дөрес булыр. Менә әйткән идем, меңенче еллар тирәсендә ул бер елы дәвер буларак хисаплана. Инде 1280-ләрдән башлап температуралар төшә бара. Аннан соң инде 1400 дән соң, әйтик, 1600-ләргә килгәндә, инде чыннан да суык була. Әйтик, ул дәвердә Лондондагы Темз елгасы туңган, Истанбулдагы бугаз туңган, андый әйберләр булган. Алай булу өчен бүгенгә караганда күпкә суык булырга тиеш. Бу үзгәрешләр дә кояшка бәйле, кояшның цикллары бар, ул башка мәсьәлә, аны аңлатырга урыным юк. Менә Соңгы бер-ике елда моны тагын да каты тикшерә башлаганнар. Ул кояшның көченә генә карап түгел, әйтик, Алп, Алп тауларында һәм Алтай тауларында агачлар ничек үскән. Теге һәр ел бер кечкенә йөзек барлыкка килә. Калын булса, эсселек җитәрлек булган, яңгыр җитәрлек булган. Ама стресс булган урыннарда, әйтик, яңгыр аз булса, юкса эсселек аз булса, ул йөзек нечкә була. Аны, аларны тикшерәләр дә. Шуның аркылы шундый нәтиҗәгә килделәр, әйтик, 1400, әйтик, 30 елында, 1430 елында бердәнбер бик температуралар, температуралар бик түбәнгә барган. Кайвакытта янар таулар да шартлый һәм аның аркылы да була, әмма аны искә алмыйм. Менә бу зәңгәр сызыклар Алпларда. Әмма монда һәм Алпларда, һәм Алтайларда бик түбән төшкән. Хәтта Алплар, күрәсез, бик түбәнгә төшкән. Менә бу дәвердә, бу дәвердә ике ноктаны, ике мәсьәләне күтәрәм дә, аннан соң шуның белән сүземне тәмамлыйм. Без хәзер генә Дамир Исхаков белән Тоболскка барып кайттык. Мин элек Себердә булмаган идем. Әмма мин ишеткән идем, анда Себер ханлыгы, теге Тоболскта, Төмәндә Себер ханлыгының зур җирләре бар иде. Анда бик күп ат үстерәләр иде, анда зур гаскәрләр бар иде. Ама ничендер 1430-31 елда алар Хорезмга, көньякка һөҗүм иттеләр. Аннан соң Шибаниләрнең зур бер өлеше, бәлкем күбесе, юк, күбесе Себердә калмыйча, инде Урта Азиядә күбрәк булганнар. Бүгенге далада, Казахстанның далаларында һәм Хорезм якларында булганнар. Ничен шулай? Минемчә, аңа карасак, без аңлыйбыз, инде 1400, әйтик, 30 елдан башлап, бәлкем күчмә халыклар өчен Себердә булсын, Төмән, Тоболскта булсын, ул тирәләрдә булсын, гомер сөрү бик авыр булган. Чөнки күчмә халыкларның атлары яшәсә, ашый алса, аннан соң кешеләр дә сөтеннән, итеннән файдалана ала. Әмма бик күп, бик каты кар яуса, ашый алмасалар, аның, димәк, ул вакытта, бәлкем, алар ачлыктан, хайваннар ачлыктан үлер, аннан соң кешеләр дә ачлыктан үлер. Аның өчен, минемчә, алар үз-үзләрен коткарыр өчен көньякка күчәргә мәҗбүр калдылар. Тарихчылар даладагы, степпадагы ачлыкны бик тикшермәгәннәр. Ама үзем ара-сыра күрәм һәм башкалар белән сөйләгәндә ара-сыра ишетәм икән, ногайлар да, шибаниләр дә, казаклар да бу гасырларда ачлыкта булган. Димәк, климат үзгәреше аркылы тик кенә хасталыкларның таралуына, теге, таралу өчен бер фактор түгел, күчмә халыкларның я тормыш алып баруларын да бу комачаулый. Соңгы мәсьәлә, Урта Идел буе ничек булган? Анда хәл ничек булган? Миндә пневмо, пневмониялык вәба булса иде, һәммәгез иртәгә үлә идегез. Чын, чыннан бит. Чыннан, алай. Иншалла, миндә ваба юк. Урта Идел буенда 6-нчы, 16-нчы, 17-нче, 18-нче гасырларда тормыш нинди булган? Мадәм ки, мондый көчле бер климатта шундый көчле бер үзгәреш булган, һавалар бик-бик суыгайган булса, Урта Идел буенда, әйтик, арыш, рожь, арыш җитештерү проблема. Әйтик, 1940 нчы елларда һавалар җитәрле елы түгел иде, 50 нче елларда да бәлкем. Һәм ул очракта җитәрлек Кояш булмаса, җәй кыска булса, юеш булса, башакларның өстендә теге көфләнү, бер фунг, фунгус үсә. Ул бик зәһәрле. Ул һәм хәтта Татарстан дөньяга, дөньяда арышның иң каты зәһәрләнә торган географиясе. Ул аны мин аны өйрәнгәндә шаккаткан идем. Димәк, минемчә, урта гасырда да, әйтик, һавалар бик начар була башлаганда, бодайны үстерүне булдыра алмадылар. Дөгене дә импорт, Урта Азиядән китерәләр иде, башка төштән. Арыш культурасы бар иде, әмма минемчә аңардан баш, баш тарттылар. Мин 17-18 гасыр буенча белгеч түгел, әмма Искәндәр Гилязовдан сораган идем. Ул сез ул дәверне укыганда кешеләрнең ризыгы турында ни күрә идегез? Алар икән ул дәверләрдә тары белән көн күрәләр иде. Тары ашыйлар иде. Тарыны ашарга яратасызмы? Бик яратасызмы? Юк, бик күз. Ха? Яратасызмы? Мин яратмыйм. Бездә Америкада аны кошларга бирәләр. Ама, димәк, бүгенге көндә тары үстергәннәрен күрмибез. Ама, димәк, мондый дәвердә бик каты суыклар булганда, безнең Урта Идел буенда да тормыш күпкә авыр булган. Теге бодай урынына, арыш урынына теге тары ашаганнар. Арыш үстергән булсалар да, анда ул бик зәһәрле булып та кешеләр агуландылар. Агуланган булулары мөмкин, чөнки егерменче гасырда да була иде. Һәм бу агулану булса, анда теге кешеләрдә психоз була, аларның кан хәрәкәте бозыла, аның аркылы куллары, бармаклары да төшә ала. Һәм ул бу, мин кайвакытта уйлыйм, бу, миңа ачуланмагыз, ама татарлардагы бу моң мәсьәләсе кайдан, моң, сагыш фәлән кайдан килеп чыккан, кайвакытта уйлыйм, бәлкем, бәлкем бу искедән дә безнең ата-бабаларыбыздан булган, ама татарлардагы моң уналтынчы, унҗиденче, унсигезенче гасырларда барлыкка килгән булса, бәлкем ул мондый ризыкта зәһәрләнүдән, агуланудан барлыкка килгән. Ама 1800 нче еллардан башлап инде климат яңадан үзгәрә. Яңадан елы һавалар һәр ел була, ел саен була. Һәм 19 гасыр, дөресен әйткәндә дә, бу татарлар өчен мөһим бер гасыр булган, татар ренессансының гасыры. Татарларның һәр авылында мәсҗид булган, кайберендә мәдрәсә булган, татарлар баеганнар. Ул чыннан да теге климатның үзгәрешенә бәйле була аламы? Әйтик, кешеләрнең авыллардагы тормышы яхшырак булып, шуның аркылы баеп киттеләрме? Аның өчен 100% җавап бирә алмыйм, бу миндә яңа фикер. Әмма, иншалла, бу сүзләремнән соң Теге авырулыклар тарихы һәм климат тарихы ничен мөһим булганын бераз аңларга мөмкинчелек булды. Игътибар өчен тыңлаганыгыз өчен рәхмәт. Юлай абый, сезгә зур рәхмәт. Дуслар, сорауларыгыз булса, рәхим итегез. Плейк, нәрсә әле плейк татарча ничек була? Ваба. Ә? Ваба. Ваба? Ваба. Арабчадан. Аның сез әйттегез, менә ул булган да унбишенче гасырда, әйеме? Унбишенче гасыр уртасында. Ундүртенче, өч, аның икенче дулкыны, теге икенче пандемия, әйтик, Кырымда 1400, Инде онытам. Әмма 1440 ларда, мөмкин иртәрәк тә булды. Ну, 13 гасыр уртасында. 1340 ларда, 50 ләрдә, 60 ларда. Аннан соң 15 гасырда да 15 гасырда да бар иде, 16 гасырда азала башлады. Хәтта 1430 ларда да бар иде. Кайбер шәһәрдә, әйтик, Европаның кайбер шәһәрендә шундый лаборатория бар. Татар-информ, 1990 нчы елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.